бергәлек. Әйе. Сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп очып. Ормыйсың син ничек? Ничек соң тормышың? Ничек көн күрмешең? Сөйләп бирче тезеп. Таба аламсың ризык. Ай, мин торам кырларда. Болында, урманда. Уйныймын, ұшамын. Яқты күн булганда, иркәли һәм сөя. Кояшның яктысы аш буладыр миңа. Чәчәкле хуш исе. Ой, тик гомерем бик кыска. Бары бер көн генә. Бул яхшы, рәнҗетмә һәм тимә син миңа. Ярый.